Xayrlı kün, hürmetli Dünya Studiyası tapşırılarını qarawçı milletdaşlarыбыз. Bugün bizning studiyamızda qonaq бар. Ул инде бик күпләрегезнең таныш һәм яраткан җырчысына әверелгән, Курганнан килгән җырчыбыз Яромир Низаметдинов. Хәерле көн, Яромир. Хәерле көннәр белән. Яромир, менә син Казанга татар моңына килдең дә бәйгегә һәм шушында торып та калдың. Әйе. Казан нәрсәсе белән сине үзенә тартты? Бик теләгән идем менә рәхәтләнеп, менә үзебезнең Казан бит инде ул татарларның столицасы инде. Баш каласы. Әйе, шуңа безгә шуңа бик тырыша идем шуңа килергә. Ә инде иң нокта булды ул менә минем Дәвани Гөлфара Дәваним соңгы вакыт авырып ята иде. Мин беренче язма язгайдым, ул миңа 18 яшь иде онда. Урыс җыр яздыргайдым. Кайттым да, мәдәм Дәвани менә тыңлап кара, наушниклар тактым, ал уже ята иде уже постелдә. Ул аны тыңланды да, бөтешенә кадәр күзләреннән яшьләр акты да, миңа әйтте: "Улым, Казанга бар", диде. "Казанга кит", диде. Миңа ул аңа кадәр чакыралар иде Екатеринбургский университет культуры и искусствога по направлению Челябинскийга. Но менә Дәвани шулай әйтте дә, бер атнадан вафат булып китте. Шул сүзләре миңа йөрәккә кадалды. Шуннан соң мин бөтен Казан. Ә инде 2011 елда беренче тапкыр татар моңына килгәндә конкурсына, телевизион конкурсына, миңа Казан инде бик ошады. Мин татар исемнәрдә урамнар, татарча сөйләшәләр халык, бик шундый менә нәкъ үзеңнең өеңдә булган кебек менә якын күренде. Шуңа әйтәм, Казан, только Казан. Яромир, менә 2011 быел 2019 ел вакыт тиз узган, менә әле генә шикелле әле. Казан менә нәрсәсе белән якын сиңа? Син үзеңне таба алдыңмы Казанда? Бигрәк тә мин Казанга бик рәхмәтлемен, Казанның халкына бик рәхмәтлемен. Монда мин үземнең бәхетемне таптым. Мин консерваториягә кирдем, консерваторияны бетердем. Казанда монда мин 2012 елны бөтен дөнья яшьләр форумында таныштым Татарстан халык артисты Фердинанд Салахов белән. Ул анда баш режиссер иде. Ул неде форумда шунда нидеп ул мине ишетте дә җырлаганны. Шунда без аның белән танышып киттек. Ул миңа сорашты, кайдан, ничек, нинди планнар. И шуннан без ул тәкъдим итте концертында беренче тапкыр җырлап карарга. Ульяновскида иде ул беренче концерт. Монда мин җырладым да, ул шунда ишетте безнең тавышларны ошош килеп торган. Шуннан соң миңа тәкъдим итте дуэт ясарга. Шуннан соң менә 2012 елдан без бергә Хаманда бүгенге көнгә кадәр Аллага шөкер бергә яшибез. Менә бер гаилә кебек безнең гаиләләр белән без дуслар. Мин Фердинандовның гаиләсе белән һәр вакыт элемтәдә, ул минем гаилә белән, әни белән, әти белән элемтәдә. Инде мин менә Фердинандов менә миңа бик якын кеше хәзер монда Казанда. Фердинанд Салаховны остазың дип саныйсыңмы? Урысча әйткәндә беспрекословно. Ул минем иң беренче кеше сәхнәгә ярдәм иткән кеше чыгарга, зур сәхнәгә, олы сәхнәгә. Ул минем остазым, һәр вакыт ул миңа ярдәмнәр биреп торды. Ул мин аны саныйм иң беренче укытучым вокал буенча дип. Чөнки мин монда килгәндә әле укырга кирип кенә килә идем. Ул миңа уже бөтен әзерләп татар халык җырларын өйрәтеп миңа өйрәтте. Ул минем коллегам, дустым. Инде Фердинанд Абдулла улы Салаховка мин мәңге рәхмәтле булачак. Сандугач, син китәсен минем калам, дусларыма җырлар өчен җырыңны отып алам. Яромир, менә син эстрадага килеп кирдең дә опера сәхнәсенә күтәрелдең. Кайсы сиңа күбрәк ошый? Беләсезме, опера сәхнәсенә күбрәк. Чөнки менә ул нигә
театрда бірінші 4-нче курста эшлей башладым мин. Атмосферасы, например, там «Пиковая дама», например, операсы, 19 векка кіріп кетесің, онда қызлар корсетта йөриләр, әйберләр, киемнәр, шундай декорациялар и һәм җырлыйсың да. Инде төп сәбәбе миңа ничек ошый инде, ул инде минем по природа буенча академ тавыш. Шуңа миңа менә мен хәзер шундай зур югары ноталарсыз, зур әйберләрсез, менә крупный произведенияларсыз яши алмыйм. Менә опера сәхнәсе как раз менә шуны миңа бирә. Онда чыгасың да зур ариялар, киң диапазонлы арияларны җырлап җибәрәсең, югары ноталар куеп җибәрәсең. Һәм инде уйнагандан иткәндә менә син яшисең аның белән. Шунысы менә ошай миңа. Ярамир, менә син Сөембикә операсында Иван Грозный ролен башкарасың. Әйе. Ул бит инде безнең халык өчен ниндидер Сөембикәне алып киткән кеше буларак башка төрлерәк кабул итәбез Иван Грозныйны. Син башкарганда ничек, сиңа шул рольне тәкъдим иткәч, син ничек кабул иттең? Җырлап чыккач, Явыз Иванны партиясын миңа күп яздылар, күп интернетка да, интернет челтәрләренә дә без миңа нишләп син менә безнең татарларны яулап алган кешене нитеп җырлыйсың, ничек? Халык аз гына инде аңлап җитмәй, ул бит инде мин аңа рольга гына кебек карыйм. Чөнки без артист кешесе, безгә тормыш буенча безнең төрле партиялар җырларга мөмкин булачак. Иван Грозный да, шул ук Хайдарларны да, Батырларны да җырларга, Гитлерны да мөмкин уйна. Күпме безнең гениальный актерлар ниләр начар геройларны уйныйлар. Әмма ләкин алар Оскар бирәләр аларга. Чөнки ул бит минем бит Иван Грозныйны җырлагач татарлыгым бетмәде. Минем татарлык ничек бар үземдә, шулай ук ул бар. Бу миңа бирделәр главный мужской роль Иван Грозный. Мин бик шат булдым аңа, чөнки Ышанып тапшырганнар икән, шулай бит. Тапшырганнар зур партия и тырыштым яхшы итеп ничек кушылган шулай җырларга, башкарырга. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта эстрада һәм опера җырчысы Ярамир. Ярамир, инде менә Казанны калтырып Петербургка китәргә җыенасың. Әйе. Ничек кабул иттең андагы тәкъдимне? Беләсез, менә Сөембикәне куйган безнең режиссер Александров Юрий Исакович, ул мин җырлап чыккач Иван Грозныйны, ул миңа тәкъдим итте килергә аның театрына, Санкт-Петербург опера. Без менә сөйләштек тә, Рафаэль Сабирович белән дә сөйләштек, әйтәм,
тәҗрибә җыеп, опыт җыеп, репертуар җыеп, Алла бирсә, 1-2 еллардан соң рәхәтләнеп кайтып, яңадан Казанга кайтып, безнең театрда җырларга насыйп булсын. Син кайтырга дип китеп барасың, шулай бит? Шулай дип уйлыйм. Мин бит килдем Казанга татар халкына хезмәт итәргә дип. Чөнки үземне татар халкына бирергә. Хайдар Бигичев менә мен бик кумирым, шулай ук менә татар халкына хезмәт итәсе килә. Татар опералар җырласы килә. Безнең бит бик күп татар опералары хәзер башкарылмыйлар. Чөнки Алла бирсә, менә ышанып калам, киләчәктә татар опералары безнең яңадан күтәрелер дип. Рамир, иң зур хыялың нәрсә бүгенге көндә? Иң зур хыял үземнең планнарыма ирешергә һәм бөтен туганнарымның, әниятимнең, бөтен якын туган кешеләрнең, шул ук минем остазымның, дустымның Фердинанд Абдулла улы Салаховның һәм барысының да дусларының да исәнлек саулык булсын. Шул минем хыял. Чөнки туганнарның сәламәтлеге булмаса, кулга эш бармый. Без бит иҗади кешеләр шундый, без бит бик тонкий душалы кешеләр. Безгә нечкә күңелле. Безнең беркем ширләп китсәң итсә, уже все, без эшли алмыйбыз. Шуңа күрә тыл, безнең тыл бик важное значение имеет инде урысча әйткәндә. Нык буларга тиеш. Нык буларга тиеш. Рамир, безгә сине менә дөнья сәхнәләрендә күрергә, дөнья опера сәхнәләрендә күрергә язсын. Уңышлар сиңа. Алла бирсә, без синең белән Казанга кайткач очрашып торырбыз дип беләбез. Обязательно. Үзеңнең җырларыңны, операдагы арияларыңны безгә җиткереп барысын. Исән сау бул, кабат очрашуларга кадәр. Амин, рәхмәт, рәхмәт. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта эстрада һәм опера җырчысы Рамир Низаметдинов булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи, сезнең белән сау булашам.